TMTV. Барыгызга да кайнар сәлам. Шаян мәктәп еллары, кыңгыраулар шыңлавы. Бу вакытларны барыбыз да җылылык белән искә алабыз. Җырчыларның мәктәп еллары ничек узган? Кайсы фәннәрне яратканнар? Кайсы дәресләрдән качканнар икән? Бүтән кызыклы мәгълүмат бу сәгатьтә. Минем исемем Рамил Шәрәфиев, Музыкаль каймакны башлыйбыз. Хит-парадны Сөмбел Билалова ачып җибәрә. Сөмбел Казанның 18-нче ТАТАР гимназиясендә белеп алган. Укуны алтын медальгә тәмамлаган. Мин күбрәк гуманитар фәннәрне ярата идем. Тарих, әдәбият, татар, рус һәм инглиз телләрен йотлыгып укыдым. Соңгы кыңгырау һәр вакыт күз алдымда, классик уку формасында басып тора идек. Бантиклар тактык, вальс бийдек. Бу көнне рәхәтләнеп еладым. Бер дә мәктәптән китәсем килмиде ди Сөмбел Билалова. Ул бүген 15-нче. Qanatlanıp alıp uçtu minni uylarım İnlerime nazılar sarılganda Bəxtimə deyib uyladım Bəxtimə seni yarattım da Bəxtimə seni tartıldım Var yürekmin parlı qanatlarım Saklayıq əli suyub altınım Bəxtimə seni yarattım Kulda, күзләр күздә булды. Мин яратып сине туймадым. Сөю тәмен тойган мизгелемдә бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең парлы канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең парлы канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Сөяр өчен яратылган җанның читлекләрен ачтым тыймадым. Язмышымны сиңа тапшырдым да бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең парлы канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең парлы канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Бар йөрәкнең парлы канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Саклыйк әле сөеп алтыным. Саклыйк әле сөеп алтыным. Он 4-нче урында Фәнил Бакказов. Фәнил мәктәпне бик яраткан, актив, тырыш бала булган. Алтын медаль алып чыккан. Бездә ОБЖда Илнур Зуфарович исемле укытучы бар иде. Ул минем авылдаш, өстәвенә әнинең сыйныфташы. Миңа гел чәчеңне алдыр дия иде. Үсмәгән бит әле, әни алдырмаска кушты дигәч, ярар. Лилия әйткәч, әлегә алдырма дия иде. Әнигә шулай хөрмәтен белдерде.
Шул җыр телле укытучыны бик яратайдым ди җырчы. Фәнил Ваказовның мәктәп елларын искә алдык, ә хәзер үзен дә карыйк. Yalnızlık ağır idi, yüreğimde davul idi. Süyü bilen dünyama kötüp algan bәхет kildi. Sen tabılgan şiirimde, tabıldım min canım üzümde. Мәхәббәт tatlı iken, yıldızlarda yaktı iken, dolkınlarda adaşmaz, yenişende bulan şirken. Vəgdə birdik köklərgə, ömürlərini birgə ütergə. Siyemsine kapkınına elektirdin minni. Hayrettin var iken üstüne, yanına baram. Siyemsine hayallarım şunda açtı minni. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. Hislerden uyavurup mucizanı senden küttüm. Kubeysin deyip tatarım, mina ul kız bule gittin. Мәңгі yaşa мәхәббәт, sen күкләрдән безгә әманәт. Hey, hey, hey. Сиям сине капканыңа эләктердең мине. Хайрәтең бар икән үстеңә, яныңа барам. Siyemsine hayallarım şunda açtı minni. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. Siyemsine kapkınına elektirdin minni. Hayrettin var iken üstüne, yanına baram. Siyemsine hayallarım şunda açtı minni. Мәңгелеккә яратырга сине, yanında калам. Эфирны җырчы Арсланы дәвам итә. Арсланы башлангыч классны Башкортстанның Нөркә авылында тәмамлый. Башкорт телендә белем ала. Урта мәктәпне Чаллы шәһәрендә тәмамладым. Яхшы укысам да, мәктәптән шатланып киттем. Иҗат белән шөгыльләнәсем, бик тә студент буласым килә иде. Шуннан да, студент чакларым иң бәхетле, онытылмаслык булды. Яңа дуслар, беренче тапкыр сәхнәгә чыгу, укытучыларыбыз да иҗади шәхесләр иде ди Арсланы.
12-ci pozitsiyada mülayim Ruzilə Xayriddinova. Ruzilə məktəbdə yaxşı oxugan, tutaş 5-li bulmasa da 3-lilər almagan. Ruzilə Xayriddinova turunda qiziqli fakt. Jırşı ingilis tili həm algebranı yaratmay. Dərslərdən qaşı dost qızı bilən kiyini bölməsində pirajkilar aşıtırğan bula. Şulluq Ruzilə Xayriddinova efirni davam etsin əli. Eng populyar jır həm jırçılar bilan tanışığına davam edik. 11-ci orun Rayaz Fasixovda. Rayazni 3-4 yaşında ok bayanda oynarğa öyrətə başladılar. Oqığanda yigit muzika tövrəklərinə yeri, konkurslarda qatnaşa, konsert çaralarda шығыш ясый. Oqırğa da, xiyalana taba barığa da ülgürə. 9-cı sınıfdan soň Rayaz Arşada pedagogika iliyyətinə oqırğa kirə. Lakin bunысы indi bütünlәй başqa tarix. Şuşu orunda biz də muzikal pauza yasıyıq.
Yaratudan yanıp bitken günler Kalsalarda köpten ötkende Bir qaytırsın kebek min üzülüp Seni haman sağınıp kütkende Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen günen itir haber yok Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen günen itir haber yok Ötkenlerge geri qaytıp bulmay Özgertipler bulmay yazmışını Tik sen gene taratırsın kebek Canım tulu sarı sağışlı Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Birge ötken ömürlerini bağırlap İzlep yürüyüm yaşlı gözleri Sen unuttun miken ellemini Seni kötüp daldı gözlerim Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen genen iktir haber yok Sinen genen iktir haber yok Popüler unluqni Moskva kızı Dinara Rahimova vaklay. Kız mektepte matematika yönelişinde okugan. Bütün okutuşlar sana muzika sınıfı kerak deb aytalar edi. Özüm edebiyat bilan jir dersini yarataydım. Ama matematika menga qımaşav etmedi. Күзаллауны киңәйтте. Фәннән 4 билгеләре алайдым. Музыкадан һәр вакыт 5 балкып торды ди җырчы. Динар Рахимова безнең хит парадны дәвам итә.
жылысы сиңа гына янам синең тавышыңа килдем сиңа таба сине генә көтеп мәхәббәтем минем серләреңне җилләргә сөйли бәлки яныңнан алар узарлар дип уйлыйм елмаюым һаман мин хәтри бәхетле юлларны бергә бәйли елмаюым һаман мин хәтри юлларымны бергә бәйли Төннәрне озата, көнне көтеп калам, барлык хисләремне яшереп мин тотам, күзләреңә карап, өметемне сакла, син аңларсың уйлыйм, мәхәббәттә яшим, серләремне җилләргә сөйли. Бәлки яныңнан алар узарлар дип уйлыйм, елмаюым һаман мин хәтри бәхетле юлларны бергә бәйли елмаюым һаман мин хәтри юлларымны бергә бәйли серләремне җилләргә сөйли. Бәлки яныңнан алар узарлар дип уйлыйм, елмаюым һаман мин хәтри бәхетле юлларны бергә бәйли елмаюым һаман мин хәтри юлларымны бергә бәйли юлларымны бергә бәйли Бу урында автор башкаручы Фирузаны каршы алыйк. Фирузаның көндәлегендә 2 генә дүртле геометрия һәм алгебрадан була. 4нче сыйныфта укыганда Фирузаларга сызым дәресе керә башлый. Ширик ахыры җитә. Укытучының кәефе булмый. Фирузаның эшен карап та тормый, шатырдатып, эшле куя һәм ширигенә дә эшле чыгара икән. Бу миңа бик каты стресс булды. Бик еладым, борчылдым. Әни юатты. Күп итеп альбомнар, карандашлар алып кайтып бирде. Көн сайын сыздым да сыздым. Нәтиҗәдә гел 5 ала башладым ди Фируза.
Корали, bizning Firuza tugilmisin bu. Qoyda yol etib yürüyindi bu. Bütün bakşarı şup bastı, evul yol etib yürüy. Madanga sulan itib bitsa qaytaradi. Sekizinci урын яш башкаручы Фәнил Галиуллинда. Фәнил 5-нче сыйныфка кадәр авылда укый. Мәктәпләр ябылгач, гаиләләре белән шәһәргә күченәләр. Аеруча химия дәресен үз иттем. Төрле экспериментлар ясарга ярата идем. Хәтта берәр нефтья хәрби уку йортында укырмын дип уйладым. Әмма музыканы сайларга булдым ди җырчы егет Фәнил. Yaratsam da sinigine üzülüp yanıp kiyip her netesin yüreğine gidemen inde diye gittiğine görme gitme taşlama sin janaşım izlerine düşerim en bit generge olmasın yaşayıp elip Git de görme bizi bitelli Bəxitsiz tügel idi Git de gene görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit Gönürge olmasın Git de gene görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en dip Gönürge olmasın Bilmişsin canı kayım Süyülerim gümürlü Kimler süyer iken seni Benim gibi üzülür Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit Gönürge olmasın Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit Gönürge olmasın
Хит парадның 7-нче орнында Филюс Кахиров. Жырчы мәктәп елларын сыйныфташларын зур җылылык белән искә ала. Укыганда шук та булдык, урындыкны акбур белән буяу, директор шакырды дип шаяртулар. Уку турында да онытмадык, дәресләрне өйрәнеп, гел әзерләнеп йөрергә тырыштык дип искә ала Филюс Кахиров. Алтынчы позиция Ләйсән Гыймаева белән Булат Байрамовта. Булат Әгәрҗе районы Ишбубый авылының урта мәктәбендә укыган. 9-нчы сыйныфта физика һәм химиядан гына 4-ле чыкты. Бу ике фәнне дә яратмый идем. Шул ук елны татар теле һәм әдәбияттан республика олимпиадасында 1-нче урын алдым ди Байрамов. Ләйсән Гыймаева да мәктәптә үрнәк укучы була. Яхшы билгеләргә генә укый, актив була икән. Популяр җырчыларның иҗатларына күчик, клипларын тамаша кылыйк. Кайчанда бер миңа да 85 яшем тулса, озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса, атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, иртән азапланган шакта
басалмый аякларга Йомшак ипи кисәген шәйгә манып эшкәндә Яшьлек жүләрлегем диеп исемә төшергәндә Күңелдә яшәү нуры инде сүнәм дигәндә Күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә Бүген бәлки соңгы көн диеп йоклап киткәндә Кайчанда бер мин уйлармын 85-кә җиткәндә 85 булганда без бергә атларбыз Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз 85 булганда без бергә атларбыз Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз Кайчанда бер миңа да тулса 85 яшем Яшь чагымда кебек сиңа җаны диеп дәшәрмен Утырырбыз кичләрен үткән көнгә сөенеп Җылы йомшак аякларын кидерермен иелеп Төнлә уянып синең сулышларың тыңлармын Туңмасын дип өстеңдәге юрганыңны барлармын Һәр иртә шөкердәшеп сөтле чәйләр эчәрбез Оныкларга үрнәк булып матур итеп яшәрбез Үткәннәрне сагынып Тыныч гомер иткәндә Нинди уйлар килер башка 85-ем җиткәндә 85 булганда без бергә атларбыз Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз 85 булганда без бергә атларбыз Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз 85 булганда без бергә атларбыз Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз 85 булганда без бергә атларбыз Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз Музыкаль каймакның 5леген ваклыйбыз. Биредә Дилә Нимгатуллина, Альбина Панаева һәм Анна Попова йөрәгеңне ишетмим дип җырлыйлар. Популяр артистлар турында тагы да күбрәк беләсегез киләме? Безгә социаль челтәрләрдә кушылыгыз. Тапшыруларның кабатлаулары, анонслары, архивлары, якты клиплар һәм шоу-бизнес яңалыкларын күзәтеп барыгыз. Ә без триога да күз салыйк. Башка ишетми, ул типми исемемне Сүтелмәслек
Җитеп бар юллар чуалган Ялдан аяк ашы салкында Уалган мәхәббәттә Чакырма Чакырма Башка чакырма Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Сиңа күрсәтмәм Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Кулларымны сабырлык бәйли Нык төйнәлгән җепләре Белсәң иде шундый ирекле тынлыкта Күперләрне бергә яндырдык Җылы таңны ялкынын Чакырма Чакырма Башка чакырма Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Сиңа күрсәтмәм Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәгеңне башка ишетми Дүртенче урында җырчы Руслан Зөлкарнәев. 1987 елда беренче тапкыр Луна паркка бардык. Ул аттракционнар, карусельләрдә йөри-йөри башлар әйләнеп беткән иде. Килдем, утырдым да һәм гашыйк булдым. Шулай ук мәктәптә укыганда тәүге тапкыр Modern Talking-ны ишеттем. Хәзер дә аларны тыңларга яратам ди җырчы. Без исә Руслан Зөлкарнәевның үзен тыңлыйк. Үзем салганы сукмагы буйлап, менәм гомер үрләренә, дәртле хисләр, матур уйлар, яратулы йөрәгемдә, артка бармый, алга китми, яшәвемдә бүгенгедә, туып тора, артып тора, матур уйлары күңелемдә. Артка карап, үкенерлек
Oysa alga atlıyım Xatirletip min yoluşunu Öz bəxitim özü kolumda Көңелімнің тоямы шуны Шатлык тойып ғымыр иту Яшауымны асылышыны Илағымның бүләге дип Кабул итем язмышымны Артқа қарап Өкенерлік Көңелімнің Югымын шығы Төгілі башы Төгілі соңы Ömrümün şun düşürü Ümit bilen yaşaganda Matur bula ul xıyalada Yakşı deyip yinem barda Şat uylarda atlıyım alga Abir bulsa kişin ışıda Buluttan sımıkı yaşığa Süyüp ağamı dünyasına Ümitlenem dik yakşığa Ortka korap Ükenirlik Көңелімнің Юғы бұрышуы Төгілі башы Төгілі соңы Ғымырымның Шунды шыры Артқа қарап Өкенерлік Көңелімнің Юғы бұрышуы Төгілі башы Tөгілі соңы Ғымырымның Шунды шыры Музыкаль каймакның 3-нче ордында эстраданың йөзек кашы Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп ханым еш кына мәктәп елларын искә ала икән. Альбомнарны карап утырырга, хатирәләргә бирелергә бик тә яратам. Яхшы белем алырга кирәк дип саныйм. Бу хакта улларыма да һәр вакыт әйтеп торам. Укыгыз, укыгыз димди җырчы. Сәлам, әнием. Улым, күпме тус иттергә була инде? Ярар инде, әнием, я же молодой. Ярар, йокларга киттем. Начала. Күндә бер көн үтеп торган көн
Şatlıqları atqını birmə-bir Turmuş rəxətində, sağlıq bəxətində Yaşaygalı şulay birgə Жиңуден bir adımda Марат Шайбаков. Жырчы икенче баскычка урнаша. Марат әфәнде бала вакыттан тарих белән кызыксына. Мәктәптә дә тарихны бик яратып өйрәнә. Башка гуманитар фәннәргә әллә ни исе китми. Төгәл фәннәрдән иң яратканы математика була. Аеруча төрле формулалар буенча эшләргә, зур саннарны кушарга яраткан була икән. Тиз генә Марат Шайбаковның мәктәп елларына кайтып килдек. Шушы урында клибын да куеп җибәрик. Яшен кебек итеп, әле генә нигә күрендең? Тибрәндереп күңел кылларыма, гөл чәчәкләр булып үрелдең. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне Nasip buldun әллә кемнәргә Соңладым бит üzülüp яратырга Соңга калдым мин дә сөяргә Үтә гомер, үтә күңелләрне Насip buldun әллә кемнәргә Юк дим үзем үзгәләнәм Сиңа алып китә уйларым Бүтәнне мин сайлар идемме соң Белгән булсам дөньяда син барым Соңладың бит üzülüp яратырга Соңга калдым мин дә сөяргә Үтә гомер, үтә күңелләрне Насip булдың әллә кемнәргә Соңладың бит üzülüp яратырга Соңга калдым мин дә сөяргә Үтә гомер, үтә күңелләрне Насip булдың әллә кемнәргә
süyüp ömürler uza aşkınıp Dik hıyanet minim üçün tügel Gazaplama zinhar şakırıp Sаңладың бит üzülüp yaratırga Саңға қалдым мен де сүйерге Үтә ғүмір, үтә көңілләріне Насип болды әллә кімнәргә Саңладың бит üzülüp yaratırga Саңға қалдым мен де сүйерге Үтә ғүмір, үтә көңілләріне Насип болды әллә кімнәргә Birinchi basqıçqa da minib jetkənmiz ekan. Atnaның absolut lideri Irke. Irke məktəb yılların yışqına iskə ala. Min oxutuşlara hər vaqt hörmət bilən qaradım. Onlarga hər vaqt sıqlanaydım. İng yaratqan fənlərim ədəbiyyat həm muzika dərsi idi deyirşi. Özü də staytib jırlavşı Irke efirinə davam edə. Moңlı balaşaq jırın birgələb tınlayıq. Biz bələkəy şoqdan mаңlı buldıq İyişimiz dolu jır idi Bir yağında ənkəy ətkəyiminin Bir yağında qarmına idi Ətkəy mаңlı qarmının susa Ənkəy əkrimiginə quşula İstə qalğan yıllar yaraqda İste kalgan yıllar yarakta Kayıtmaz indi ağlar yarakta Gündüzlerin bulsa iş izleri Nişik yemliydi işleri İyi bizden kişi izilmez Kişlerde yarısız ötmedi Ətkəy mаңlı qarmının susa Əngə yəkrinigінə qışıla İstə qalğan yıllar yaraqda Qayıtmaz indi ağlar yılaqda İstə qalğan yıllar yaraqda Qayıtmaz indi ağlar yılaqda
Май безне һәр вакыт соңгы кыңгырау бәйрәмнәренә алып кайтачак. Мәктәп елларын искә төшерәчәк. Бүген дә хатирәләргә бирелеп алдык. Шушы урында хит-парадны төгәллибез. Сез музыкаль каймак хит-парадын карадыгыз. Мин Рамил Шәрәфиев, саубуллашып торам. Чао!